Hayırlı kеш, siz yolun çıkarılışın qarıyısız, studiyada Alina Hismatulina, bugünkü çıkarılışının tüp temaları. Jamoat transportunda yürü beyesi 3 so'mga artırga mümkün. Bu haqda shahardaşlar ham avtobus yurtuvchilar narsa o'ylaydi, Güzel Shihapova açıkladı. Peni salona әзір bulığız, inspeksiya salonlarının vaqtında tülərgə kengeş ete. Şallı aldığın üstürelişli teritoriya isimin aldı. Büdjetdə bunun faydası bulurmam, daimi komissiyada fikir alıştılar. Jamoat transportunda yürü beyesi ortaşaq. Bugün marşrut hocaları Elgi Strau'nu boşqarma komitetdə qoradı. Jamoat transportunda yürü beyesin ise 23 so'mga kadar ko'tarirga tililer. Esigizga tushirem, so'nggi topqir beyeler bu yılның fevralinde 3 so'mga artdı. Ne üçün tariflarını yılına 2 topqir o'zgartilar, o'zgarishlar qachon kutiladi? Güzel Shihapova açıkladı. Gazel hem avtobus yurtuvchilar beyler ortuğu turunda birinci topqir işite fikirleri türlü. Birisi okşa koytaru joysiz bulaşak deb bosh vatsa, ikincileri kirimlerin sanı başladı. Üçüncüler ise bütünleyde kıymetrek beye kuyuların tili. Большие расходы. Солярка. Шығымlar köp, солярканың бейесі күн сайын арта, қышын тағында қиметлене. Ну почему 23? Ник 23 сум гына 25 керек, бізге де эшләү жайлырак булыр иде. Акча көп китә, лицензия өчен түләргә кирәк. Газельдә лизингта проблемалар җитәрлек. Bilmiyorum eyvat bir 20 so'm. Сдача berga da jaylı. 25 yazsanız. Менә шығымlar бит зур. Ну шығымlar zor indi. Ничесең шығымlar zor деп көтәреп булмый бит. Шәһәрдәшләр бу яңалыкны бөтенләй хупламады. Соңгы тапкыр бәйләр күтәрелгәч, нибары 9 ай гына үтте. Февральдә бәйләр 17 сумнан 20 сумга кадәр күтәрелде. Хәзер янәдән 3 сумга арттырырга телиләр. Это, конечно, накладно для всех. Кыйммәткә төшәчәк, аеруча пенсионерларның кесәсенә сугачак. Мин риза түгел. Даже сейчас 20 рублей. Это уже... Хәзер 20 сум, анысы да кыйммәт. Біз ирем белән транспорт картасы буенча 18 сум түләп йөрибез. Анысы ярый әле, ирем көн сайын эшкә йөри. Ай буена шактый чыгым җыела. Да, накладно, потому что... Мин көн сайын җәмәгать транспортында йөрим, миңа кыйммәт. Шутками и трамваями. Тарифлар буенча комитетта шәһәрнең башкарма комитетыннан документлар алмады әле дип аңлаттылар. Электротранспорт муниципаль оешма кирәкле пакетны әзерләгән инде. Пассажирский перевозки җаваплылыгы шикле җәмгыятьтә читтә калырга җыенмый. Чыгымнар дөрестән дә зур җитәкчесе. Документларны комитетта 1 ай дәвамында карыйлар. Димәк, яңа елга кадәр бәйләр үзгәрешсез калачак. Күрше Түбән Камада бу атнада 22 сум түләп йөри башладылар. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әміне етем қолған студентлар транспортта бұшыла йөри алашақ. Мұңа бәйлі закон проектін республиканың қызмет, халықны іш білән тәмин ету һәм социаль яқлау министрі тәқдим етті. Дәулет Советі депутатлары Татарстан Республикасында халыққа адреслы социаль ярдәм турындағы республика законының 2 һәм 8 мәддәләренә үзгәрешләр керту хакында республика закон проектын бір юлы 3 укылышта кабул итте. Бу документ укучырында әтиянисен югалтқан гражданларга кагыла. Аларга федераль законда ятим балаларга һәм әтиянисен қарауынан мәхрум қалған балаларға кебек үк ташламалар биреләйді. Хәзер бу норма республика законында да язылған. Милек салымын шәһәрдәшләрнең 60% гына түләгән җир транспорт милек салымын түләү өчен нибары 1 көн калып бара. 1 декабрьдән соң пениләр белән арттырып түлисе була. Алар исә соңарган һәр көн өчен өстәләчәк. Кара исемлектә бүгенге көндә 16 000 шәһәрдәшебез, аларга чит илгә чыгу тыела. Шаллы алдыңғы үстерелешле территория исемен алса да, шәһәр бюджетында сизелерлек үзгәрешләр юк. Айның файдасы 2-3 елдан соңна күренәчәк. Шәһәрнең социаль-икътисади үсеше турында исә бүген даими комиссия утырышында сөйләштеләр. Алдынгы үстерелешле территория резидентлары исемлегендә бүген 5 оешма, иртәгә аларның саны тагын 1-гә артырга тиеш. Әмма икътисади үсеш идарәсе башлыгы чыгышына караганда бу саннарда чагылмый диярлек. Я чуть не заметил прорывных цифр. Я к чему это говорю? Я говорю, вот мы, город бился, республика билась насчет ТОСа. Моңа аңлатма бар, резидентлар статусын алуга бары тик үз эшен яңа башлаучылар гына ирешә ала. Әлегә җитештерү күләмендә аларның өлеше сизелми. В связи с тем, что данные предприятия только начинают свою деятельность, прибыли, соответственно, у них нет, налоговых отчислений как таковых, кроме НДФЛ, у них пока тоже получается нет. В основном у них по бизнес-планам выход на проектную мощность это 2020 год. Шәһәр советының киләсе утырышында 2017 ел бюджетын кабул итәчәкләр. Бүген аны даими комиссия утырышында карадылар. Киләсе елда шәһәр бюджетына 7 миллиард 882 миллион сум акча керергә тиеш. Чыгымнарда шул хәтле, дефицит юк.
Надеемся, что будем жить лучше с точки зрения наших основных функций, то есть мы все социальные функции, которые возложены на муниципальное образование, мы исполняем. Келесі ел бюджетіне азық-түлік бәйелерін де кірттілер, аларның бәйесі 5%-ға артыр деп көтілі. Шәһәрдә уртача хезмәт хакы күләме дә артачак. Ел азагына бу сумма 28 547 сумны тәшкил итәчәк. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шолы кибетләрендә бездә җитештерелгән авыл хуҗалыгы товарларын арттырырга телиләр. Фермерлар белән мөнәсәбәтләрне ничек җайларга? Бүген конференциядә авыл хуҗалыгы министры урынбасары белән берлектә шуны ачыкладылар. Тулырак киләсе сюжетта. Үзебездә җитештерелгән товарларга шоллы икмәге кибетләрендә аеруча зур урын бирелә. Мисал өчен алар авыл хуҗалыгы җитештерүчеләреннән ай саен 50 тонна ит сатып алалар. Крестьян хуҗалыклары кибеткә быел гына да 2000 тонна бәрәңге тапшырганнар. Әмма 57 кибет өчен бу гына җитмәй. Шуңа күрә шоллы икмәге кибетләре товар күләмен арттырырга ниятлый. Без үзебезнең авылыбызны, авылда яшәгән халкыбызны, крестьян фермер хуҗалыкларын буннан бергәләп дәүләт белән бергәләп аларга бергә тиеш мөмкинлек һәр шушы үзебездә табигый мәсәлән бәрәңге бездә үсә, суга бездә үсә, кишер үсә, кәбестә үсә, тагылларса алмада юқарлыганда инде җимешләрдә үсә. Фермерлар белән тыгыз элемтәне ничек торгызырга конференциядә шушы сорауга җавап эзләделәр. Ахыр чиктә хезмәттәшлек ике як өчен дә файдалы дигән нәтиҗәгә килделәр. Кайда нәрсә югалтабыз, нинди чыгымнар артык, яисә кайсы эшләр берничә тапкыр кабатлана. Безгә бу сөйләшү шушы сорауларга ачыклык кертергә, бер-беребезгә якынрак килеп карарга ярдәм итә. Һәр эшне уйлап, үлчәп эшләгән чиракта гына чыгымнарны киметергә мөмкин. Киңәшмә кысаларында продукция кайтару шартлары, аның бәяләре хакында үзара килешенде. Димәк, тиздән шоллы икмәге кибет киштәләрендә үзебездә җитештерелә торган товарлар артачак дигән сүз. Райнур Агламетдинов, Гүзәл Шигапова, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исән-мин булыгыз.